Былғар жері яңадан иң зор сәүдә мәйданчығы булды. Озған жұмғада анда Аға базар этно-мәдәни фестиваль өтті. Толырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Иртәнге сәт 9-дан кешке 7-гә кадәр ярминка эшли. Әйе, Болгарда Аға базар башланды. Теләүчеләр хәтта мастер-классларда да катнаша ала. Күп гасырлар элек Болгарда һөнәрчеләр, осталар һәм сәүдәгәрләр җыела торган була. Хәзер бу традицияне яңарталар. Халык осталары кибетләре, кул эше товарлары, һөнәрчелек остаханәләре куелды. Мәйданчыкларда Идел буе халыкларның милли ишек аллары, аларның көн күренеше, кием салымы, аш-су тәкъдим ителде. Все те, кто желал, мечтал, чтобы место это стало действительно местом притяжения. Болгар кунаклар өчен көч алу урынына әверелде. Туристлар соны көннән-көн арта бара. Алар Татарстанлылар гына түгел, дөньяның күп кенә төбәкләреннән дә килә. Элек бу базарга һөнәрчеләр, кул осталары, сәүдәгәрләр үзләренең товарларын, җырларын алып килгәннәр. Ул вакытта Болгар аралашу, очрашу, сату, алу урыны булган. Һәм без әлеге атмосфераны Аға базар фестивале аша яңартырга тырыштык. Аға базардан соң безне август айында Болгардагы олы бәйрәм көтеп кала. Аға базар фестивален үткәрәбез менә үзегез күргәнчә. Бүген җомга көненә карамастан халык бик күп, бик шат без. Безнең фестивальләргә бүгенге фестивальдә безнең республикабыздан, күп кенә районнардан, күп кенә шулай катнашырга дип үзләре теләп килгән менә катнашучылар бик күп инде. Балалар һәм аларның әти-әниләре өчен иҗади дәресләр, өйрәтүче өстәл уеннары үткәрелде. Татарстан халыклары турында мультфильмнар күрсәтелде. Катнашучылар Татарстан Республикасы күчмә халык уеннары белән дә таныша ала иде. Һәм пешән инсталляциясе квест лабиринт уза алды. Аға базарда уеннар турында да онытмадылар. Хәтта уктан да атырга мөмкинлек бар иде. Аға базар 10-15 гасырларда Идел Болгарының сәүдә һөнәрчелек һәм мәдәни үзәге. Халыкара этно-мәдәни фестиваль урта гасырларда яшәгән зур базар күләмле җыелма образына охшап оештырылды. Шушы Аға базарга килеп зур сәүдә эше алып барганнар. Сәүдә генә түгел, хәтта инде төрле һөнәрчелекләрен дә, осталыкларын да күрсәткәннәр. Һәм әйтергә кирәк, монда уен, төрле балалар өчен уеннар һәм бер сүз белән генә әйтсәк, шушы Аға базар көнчыгыш илләрне көнбатыш илләр белән элемтәгә кертсә, төньяк илләрне көньяк илләр белән элемтәгә керткән. Болгарда үткән һәм хәзерге заман бергә үрелә. Бу кешеләрне җәлеп итә. Әйе, бу көч урыны, ислам динен кабул иткән җир, татар милләте торгызылган һәм киләчәктә бөтен дөньяга үзенең мәдәнияте, теле һәм халкы белән дан тоткан урын. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары.